Шибәркүл районына безгә менә күптән түгел генә барырга туры килде. Алар ничектер безнең белән моңа кадәр элемтәгә чыкмыйлар иде, һәм алар азрак иде. Без аларның аз икәнен беләбез анда. Һәм менә бу минем материалда язылганча инде минем мәкаләмдә чынлап та Ногайбәк районында 7 Керешен авылы булса, Шибәркүл районында алар 5 кенә. Һәм алар бүгенге көндә инде аз санлы. Менә шушы иң зур авыл аларның Попов авылы, үзләре әйтмешле Попау. Кайчандыр ул авыл урыс авылы булган, алар күчеп утырганда. Менә бүгенге көндә анда бер генә урыс та яшәми. Ул чып-чын Керешен авылы. Менә бу мәсьәләдә, тел мәсьәләсендә, безнең менә Татарстанда бигрәк тә шәһәр тирәсенә якын урнашкан Керешен авылларында руслашу, туган телне оныту шактый нык сизелә бит инде. Моны аңлашылалар ни өчен дигәндә теге фамилияләр руслык кебек бит инде. Ничектер хәтта аерып та булмый. Ул татар кешесеме, рус кешесеме икәнен. Ул якларда бу мәсьәлә ничегрәк тора, Людмила ханым? Тел мәсьәләсе. Әйе, тел мәсьәләсе. Тел мәсьәләсе бик кискен тора ул якларда. Чөнки Ногайбәкләр инде 70 елдан артык алар туган телдә укымыйлар. Элек алар туган телдә укыганнар, һәм менә Чиләбе һәм Шибәркүл һәм Ногайбәк районнарында яшәүче керәшеннәр өчен укытучылар моннан җибәрелгән Татарстаннан. Элек распределение белән җибәргәннәр шундый, элек шундый ни бар иде бит. Менә андый аңа кадәр Казанның Керешен педтехникумын бетергән выпускниклар җибәрелгән аларга. Аларны менә шушы революциягә чыкты. Әйе. Революциягә кадәр Керешен педтехникумда укыган выпускниклар җибәрелгән. Аннан соң инде распределение буенча татар теле укытучылары җибәрелгән. Һәм менә шул 30-нчы еллар, 60-нчы елларда бу туктаган, һәм аларны рус теленә күчергәннәр. Алар менә ул хәлләрне бүгенге көндә зур фаҗига итеп сөйлиләр. Менә анда барган кешеләр белән без очраштык, алар менә искә алдылар, ничек иттереп аларны урысча укыта башлаганнарын. Ничек иттереп анда беренче класска кертү өчен балаларны берәр елга урыс авылына җибәреп торганнарын, туганнарга җибәреп торганнарын, ничек итеп менә проблема булганын. Укытучылар да бит үзләренең авыллары кешеләре. Алар да русча укыта алмаганнар. Менә шундый алар аны бүгенге көндә аларны зур фаҗига итеп кабул итәләр. Һәм менә шушы еллар арасында алар балалар телләрен югалтканнар. Һәм бүгенге көндә инде аларның алдында тел проблемасы тора. Һәм ул бик кискен тора. Менә алар аны менә хәзер аңлыйлар. Бигрәк тә менә безнең Керешен оешмасы оештырган Татарстан Республикасы культура министрлыгы оештырган чараларга киләләр Ногайбәкләр. Алар менә Петрова бәйрәменә киләләр, Түгәрәк уен фестиваленә дә киләләр, Тугым җындызы фестиваленә киләләр ел сайын. Һәм менә алар уяна башладылар. Һәм аларның балалары тел өйрәнергә тели, ләкин аларның анда потенциаллары, мөмкинлекләре юк. Менә шундый проблема. Һәм инде менә бүгенге көндә аларның Шибәркүл районында, Ногайбәк районында ул җирле район администрациялары тарафыннан менә бу мәсьәлә күтәрелә. Результат әлегә нәтиҗә әлегә күренми, но теләкләре һәм бар. Менә шундый хәл. Менә бу мәкаләдә әлбәттә инде теге җирле халыкның тормышы, көнкүреше чагылыш тапкан гореф-гадәтләр мәсьәләсенә килгән чагында әйтик, менә безнең Татарстанда яшәүче керәшеннәр белән анда яшәүче керәшеннәр арасында аерма бармы? Гореф-гадәтләр мәсьәләсендә, менталитет мәсьәләсендә. Беләсезме, аерма бар. Беренчедән алар керәшен казаклары һәм аларның менә культураларына, менталитетларына казачество кергән. Сугышчанлык. Әйе, аларның менә характерлары, алар бик кыю, алар бик горур беренчедән. Үз сүзләрендә әйтә беләләр, баш бирмиләр. Шул ук вакытта менә аларда безнең Татарстан керәшеннәрендә югалган күп әйберләр сакланган. Чөнки алар менә шушы 1842 елдан бирле алар татарлар белән дә аралашмаганнар. Урыс телен алар бөтенләй белмәгәннәр.
Шуннан бирле керәшеннәр белән дә аралашмаганнар. Монда калган керәшеннәр белән. Һәм алар менә үзләренең культураларын, традицияларын консервированный хәлдә, шундый хәлдә саклап калган. Менә Африкада шундый табыла бит әле бүгенге көндә табигый хәлдә үзләре ничек бар шулай саклап калган табигый кабиләләр. Менә ниндидер дәрәҗәдә мин нагайбәкләрне менә шул табигый хәлдә үзләрен саклап кала алган шушы кешеләр белән чагыштырыр идем. Андый вакытта күңел матурлыгы да саклана бит ул. Күңел матурлыгы да саклана, тел байлыгы да саклана. Һәм инде традицияләр ничек бар шулай саклана. Менә алар шуның белән аларны менә монда Татарстанга килгәндә фурор итеп менә кабул итәләр. Менә алар безнең Петрауга киләләр, үзләренең культуралары, программалары белән. Безнең керәшен чибәр конкурсына үзләренең кызларын алып киләләр. Менә бик күп кеше Петрауга нагайбәкләрне күрер өчен дип килә. Чөнки алар уникаль. Чөнки алар үзләренә күрә. Алар менә бездә юк әйберләрне күрсәтәләр алар. Алар менә шуның белән кызыклы, шуның белән менә кадерле. Һәм менә шушы аларның менә шушы уникальлеген саклап калырга иде бүгенге көндә. Һәм менә аларның потенциаллары тиешенчә дәрәҗәдә түгел бүгенге көндә үзләрен саклау өчен. Менә аларга булышырга кирәк иде. Менә Чиләбе өлкәсендә моның белән шөгыльләнергә тиеш дип саныйм мин. Татарстан Республикасыннан да тиешенчә ярдәм күрсәтә алсак, һәм менә Россиядән менә алар бүгенге көндә менә шушы хәлгә, шушы ярдәмгә мохтаҗ. Казак хезмәтендәге кешеләр дип әйттегез бит, әйме? Әйе. Аларда менә шушы холык сакланып калган дидегез, әйберләр, шушы казак культурасының теге матди мирасы сакланып калганмы? Шул кылычлар, фуражкалар, мылтыклар дип әйтим инде. Гомумән казак тормышын барлыкка китерә торган шушы мохит бармы анда? Бүтән нәрсәләр сакланып калган, аларның бүгенге көндә хәтта атаманнары да бар.